Менә шундый хәл инде. Башкортстандагы халык качан аңлап җитә, без белмибез. Аллага тапшырдык. Шунарга без барыбер тырышабыз, менә шундый э, үзебезгә ошаган кешеләрне, аңлаган кешеләрне уятырга тырышабыз, чтобы э, урыс ягында булган кешеләр дә акылга килсеннәр, э, хватит э, уже урыс яклы булырга, без яклы булырга кирәк. Менә шуны мин э, сезгә хочу донести, как говорится. Агитатор, әллә нәрсә, трансформатор дип миңа язмагыз, окей? Поэтому, как говорится, конкретно определяйтесь. Сез татар яклымы, башкорт яклымы или урыс яклымы? Менә үзеңне, милләтеңне ты ценишь или не ценишь, или син манкурт? Менә шуңа җавап бирегез.